Бүгін Карим Тинчурин театрында премьера. Ватан сізні ұнытмас спектаклі. Режиссер Зульфат Закиров бұл театраль сезонында инде икенче премьерасын шығара. Бу әсәрләрне кем генә куймады, нинди мәктәпләр генә чыгармады. Мен инде артистларыбызга шундый максат куйдым. Без күрсәтергә тиешбез, ничек чынбарлыкта булган бу тормыш. Ул тормыш, ул чордагы тормыш. Һәм ничек куярга кирәк икәнен. Быел бит инде бөек җиңүнең 80 еллыгы име. Шуңа багышлап Әмирханага яники үзе дә сугышларда йөргән кеше буларак, аның менә сугыш чорын тасвирлаган шул чордагы эш бик матур хикәясе бар. Бала кем җырлады, ана һәм кыз хикәяләре. Һәм шушы Әмирхан яники һич үзгәртелмичә, берәйбер өстәлмичә, шушы хикәяләр безнең артистлар тарафыннан сәхнәдә уйналачак. Димәк, безнең бер сезнең ватанны насыйп аталган спектакль эчендә тагын 3 спектакль булачак. Алар үз аранчыкта таташып Менә шулай бәйләдек. Спектакль бик матур килеп чыкты, бик мәгънәви. Миңа калса, минем герой тамашачыга гадел булырга. Менә шундый русча әйткәндә простой, безнең менә авыл җегетебез менә шундый мөлаем, матур һәм инде әлбәттә инде үзенең батырлыгын күрсәтеп шу күрсәтү аша инде тамашачыда шушы бөтен бар уңай якларын үзенә алырга тиеш дип уйлыйм. Иң авыры ул әлбәттә инде школа проживания дип әйтим инде, монда бит безнең драма әсәрләр, 3 төрле әсәр. Гомумән әйткәндә спектакль 2 чорга бүленә. Шуңа күрә кирип китүе, шуны капа итеп эшләребездә зак читкаларда уздырдык. Анализларны шулай итеп мәш килеп яттык. Авыр булды дип әйтәм. Ни өчен каһарманлык һәм истәлек темасы актуаль? Без үткәнебезне, үткән тормышыбызны, безнең бабаларыбызны, әбиләребезне истә тотмасак, безгә, бүгенге яшьләргә алга план корып булмас. Әйтермен русча, без прошлого не будет будущего.